Тапшыруны башлап, экраннар алдына Николаевка районы Зур Ширкли авылында якты дөньяга килүче хөрмәтле милләттәшебез Тәнзиләт һәм кызы Ягудина Сулейманованы чакырып алабыз. Бүген 9 сентябрь көнне ул үзенең күркәм юбилейлы туган көнен каршылый. Аңа 55 яшь тула. Шул уңайдан без якыннары котлап, йөрәк түребездән чыккан җылы теләкләрне җиткерергә ашыгабыз, дип башлана әлеге котлау сәламе. Безнең кадерле кешебез 10 балалы гаиләдә 10нчы төпчек бала, 8нче кыз булып якты дөньяга туа. Кечкенәдән үк бик матур, акыллы, тынчан булып үсә. Бар апаларының, абыйларының иң яратканнары, мәрхәмәтлеләре булып, һәммәсенең дә хөрмәт-мәхәббәтен яулый. 8нче сыйныфны Гөлбишлегә генә тәмамлап, укытучы һөнәрен Дзержинск шәһәрендә үзләштерә. Улы йөрәкле, киң күңелле булу сәбәпле, ул балаларны бик яратып, мәктәптә эшли башлый. Яңа тормыш башлагач, үз алдында тормыш иптәшен очратып кияүгә чыккач, Самара шәһәрендә гомер итә башлый. Самараның 2нче номерлы ипи пешерү заводында эшмәкәр буларак хезмәтен дәвам итә. Анда да ул сынатмый. Тырышлык куеп, намуслы хезмәт куя. Тату гаиләдә 2 бала үстерәләр. Кызы Рамилә Самара шәһәренең икътисад институтын тәмамлап эшләп килә. Хәзер Пенза өлкәсе Шадаевка авылында гомер итә. Уллары Расим 6нчы сыйныфта укый. 2 баласы да алмагачтан ерак төшми дигәндәй, аларны кабатлап, матур, күркле кешеләр булып бу дөньяга җитешәләр. Кадерле кешебез, рөхсәт ит сине матур юбилейлы туган көнең белән котларга. Бу дөньяда иң кыйммәтле нәрсә кеше гомере. Әле яңа гына мин яшим дип дөньяга аваз саласың. Каярада инде аккан судай гомер үзенең улылыгын дистәләгән еллар белән билгели. Кечкенә чакта һәр туган көнне шатлык сөенечләр белән көтеп аласың. Тизрәк үсәсе, зур буласы килә. Ә еллар узган саен адәм баласы үзенең туган көннәрен сабыррак каршы ала башлый. Артка борылып караган саен узган гомер еллары, истәлекләре күз алдына килә. Узган юллар, үтелгән юллар заяга узмаганмы? Гомер күзләренә кергәндә җимешләр инде өлгергәнме? Менә шуларны әкрен генә барлый башлыйсың. Хатын-кыз бу чорда алтын-артын уйлап акылы белән эш итә. 7 кат үлчәп, 1 кат кисә. Кабул ит син безнең ихлас теләкләрне. Без сиңа озын гомер, саулык, бәрәкәтле тормыш, күңел тынычлыгы телибез. Һәр вакыт синең тормышың гөрләп, бүгенгедәй үзенә тартып торсын. Исән-имин бул. Тормышыңның һәр мизгеле бәхет белән үтсен. Һәр вакыт үзеңнең кирәклегеңне, кадерле икәнеңне тоеп яшә. Тормыш юлың һәр чак балкып торсын. Ягымлы, шат булсын күңелең. Озын гомер, бәхет, шатлык белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Гомерләрнең кадерен белеп кенә яшә әле җирдә куанып, сәламәт бул, борчу хәсрәт күрмә, тормышларың торсын нурланып. Гомерләрең синең матур үссен, кайгы хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман алсу, көләч булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек сиңа, олы бәхет, Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Хөрмәтле Тәнзилә Әдхамовна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Якыннар дуслар җыелса